Бүген 4 февраль бүтін дөнья яман шишкә каршы көрәш көне. Әлеге ауруның орта баруы табибларны да, киң җәмәгатьчелекне дә борчый. Ауруны башланганда ук ачыклау вакытында чарасын күрү аеруча мөһим. Пандемия шартларында республикабызда яман шиш ауруларын дәвалауга зур игътибар бирелә. Күптән түгел Чаллыда КАМАЗ заводының 50 еллык алдыннан яңа онкология комплексы ачылды. Заманча җиһазландырылган үзәкне республика президенты Рөстәм Миңнеханов югары бәяләде. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге манзара туры эфиры яман шиш авыруларын ачыклап, дәвалау, онкология диспансерларының матди базасын ныгытуга, яхшы әзерлекле медицина кадрлары белән тәэмин итүгә багышланды. Республика сәламәтлек саклау министрлыгының республика онкология диспансеры баш табиб урынбасары, медицина фәннәре кандидаты Илсур Шәймәрданов радио тыңлаучыларының сорауларына җавап бирде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Илсур Василович. Ковид пандемиясы диспансер эшенә ничек йогынты ясады? Пандемия бит инде безнең узган ел март айында килеп чыкты һәм без бүтән диспансерның бүтән эшчәнлеген үзгәртеп корырга мәҗбүр булдык. Ул да булса дополнительный чаралар. Ул инде һәрбер килгән кешенең, һәрбер кергән кешенең температурасын үлчәү. Температурасы булган очракларда ул кешеләр кире кайтарып җибәрелделәр инде. Һәм нигә шушы диспансерга үткәндә дәвалау башлаганчы ул компьютерный томография, үпкәне компьютерный томография үткәрү безнең инде кертелде һәм һәрбер авыруга керә торган диспансергалар барсы да компьютерный томография үткәреп керәләр. Һәм үпкәдә воспаление булмаган чакта, ялкынсыну булмаган чакта гына хирургия бүлегләренә үтәләр. Бүгенге көндә чаралар бөтенесе дә отменяться ителмәгән. Ул да булса ул температураны үлчәү, шушы компьютерный томографияны үткәрү. Һәм инде олай да әле безнең отделениеләрдә юк та кайбер вакытта килеп чыга үпкә воспалениесе белән, шушы коронавирус белән авыручы кешеләр килеп чыгалар. Ул вакытта инде без аларны инфекционный госпитальләргә күчерәбез һәм үзебезнең эшне дәвам итәбез. Яман шиш авырулары кайсы юнәлештә, орта әллә кимү күзәтеләме? Ул авыруларның орта баруы ул ике әйбер белән бәйле. Ул да булса халыкның гомер озынлыгы арту белән һәм халыкның алданрак тикшерә башлау һәм башлангыч өлешендә шушы башлангыч вакытында билгеле булу. Авыруларның артуы начар күренеш түгел. Ә менә үлем сәбәбе буларак яман шишләрнең кимүе, сәбәп буларак кимүе ул тоже яхшы күренеш. Бүгенге көндә бу безнең бу сан инде ул кимүгә таба бара. Бүгенге көндә ул 184,5 не тәшкил итә 100 мең кешегә. Ул хәзерге вакытта шушы националь программаның күрсәткечләре арасында яшел эштә тора. Ауруны башланганда ачыклауга игътибар җитәме? Башлангыч стадиядә ачыклау өчен кешеләргә вакытында табибка мөрәҗәгать итү. Ул аның өчен шартлар тудырылган. Берничә ел уже, бер 5 кенә түгел, 7 ел эшли программа диспансеризация дигән әйбер. Ул да булса инде барсы да куелган да, анда кан анализы да билгеле эшлиләр. Анда сидик анализын да тикшерәләр, анда тәрәт анализын да тикшерәләр. Шул вакытта кирәк булган очракта маммография, ул да булса ПСА тесты үткәрү һәм колоноскопия үткәрү, үпкәләргә вакытында белү өчен ул да булса флюорография һәм компьютерный томография үткәрү. Алар барсы да инде шушы шәйләрнең алданрак билгеләүенә сәбәп булырга тиешләр. Бүгенге көндә шушы әйберләрне үтәгән очракта безнең халкыбыз вакытында килер иде һәм беренче, икенче стадиясендә яман шишләрне табу тагында артыр иде дип. Начар гадәтләр, дөрес булмаган яшәү рәвеше әлегә чир чыганагы була аламы? Алар барсы да шушы чирнең чыганагы булып торалар. Сезнең белән согласен бул мәсьәләдә инде, чөнки шушы тәмәке тарту я булмаса дөрес ашамау, алар барсы да шушы яман шишләрнең килеп чыгуына сәбәп булып торалар.
Яман шиш ауруларының койсы түрләре ешырак очрый, йогышлы түрләре бармы? Яман шишләрнең күбрәк очрагы бүгенге көндә ул да булса юан ишәк һәм туры ишәк рагы инде бүгенге көндә лидирующий позициядә торучы. Ул да булса күкрәк рагы, күкрәк бизе рагы хатын-кызлар арасында. Алар шушы беренче урында торалар инде. Үлем сәбәбе буларак үпкә рагының беренче урында ирләр арасында, чөнки үпкә рагы соңгы стадияда күбрәк билгеле була, шунда и күбрәк сәбәп булып тора, кешенең үлем сәбәбе булып тора. Ауруга психолог ни дәрәҗәдә ярдәм итә ала? Психологлар эшли, ул кешеләр белән, чөнки һәрбер врачта башта психологик яктан ауруны нетмичә, сөйләшмичә, психологиясын белмичә, бу диагнозны инде бәреп әйтү киңәш итмәс идем, чөнки аннан бу кешенең бәхет тартмый, ул аны төрлечә кабул итәргә мөмкин. Башта ауруны әзерләргә кирәк, бу диагнозны белү өчен. Закон буенча диагнозны әйтмичә каламыйбыз без. Аны әйтергә тиешбез, ауру сораса, сорамаган очракта икенче мәсьәлә. Сораса инде без аны әйтергә мәҗбүр, әйтергә тиеш. Закон буенча, ауруны аның өчен әзерләргә кирәк. Психолог яктан. Илсур Васильевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт.